23-34 участок сайлау комиссиясы Нурлат гимназиясы бинасында орнашкан. Тавыш беруге келген һәрбер сайлаучыны без менә шушындый киемнәрдән каршы ала торган булабыз. Саклану маскасы була һәрберебездә шушында. Һәм инде буларны 2 сәгатьтән соң без яңаларын киячәкбез алмаштырып. Сайлау комиссиясына келген вакытта һәрбер гражданнарга саклык чаралары күреләчәк. Нәкъ менә айырым ишектән керү каралган һәм әлбәттә инде ул ишекләр дезинфекция ясалган. Һәм инде шушы кызыл уклар дәвамында мин беренче сызыкка килеп җитәмен һәм мине биредә кизү торучы каршы алачак. Исәнмесез? Сез температурагызны бар икәнсез. Рәхим итегез. Температурагыз әйбәт. Кулларыгызны рәхмәт. Һәм менә шушылай кулларны чистарткачтан соң, ягъни дезинфекция үткәргәчтән соң, миңа инде сез тәкъдим итәсез. Саклык чаралары, перчатка һәм маска. Саклык чаралары күрелгәчтән соң, һәрбер тавыш бирүче менә шушы кызыл уклар буенча нәкъ менә бюллетень алу өчен сайлау комиссиясенә мөрәҗәгать итәчәк. Исәнмесез? Һәм менә мин шушылай ерактан паспортымны күрсәтәчәкмен, аның беренче һәм икенче битен. Беренче һәм икенче битен күрсәткәчтән соң, миңа сайлау комиссиясендә утыручы әгъза тәкъдим итәчәк нәкъ менә шушы бюллетеньне һәм мин кая кул куярга тиеш булачакмын. Сайлау комиссиясының әгъзасы читкәрәк китә. Һәм мин бу вакытта әлбәттә ручка бер генә тапкыр куллана торган булачак. Үз кулымны куйгачтан соң бюллетеньнарны алам һәм шул вакытта саклык чараларын күреп, шушы кызыл линиягә басам һәм инде комиссия сайлау әгъзасы үз урынына утырачак. Ә мин исә үз тавышымны бирү өчен махсус әзерләнгән кабиналарга юл тотам. Тавыш бирү кабиналары шулай ук аралаштырып ясалган, бу инде кешеләр күп тупланмасын өчен башкарыла. Һәм инде үз тавышымны бюллетеньга әйе яисә юк дип әйтелгән тамгаларны куйгачтан соң, мин шушы бюллетеньне салу өчен урыныга табан барам. Бюллетеньне урыныга салгачтан соң, гражданнарга чыгу өчен айрым ишекләр билгеләнгән. Ягъни кергән ишектән түгел, ә махсус ишектән тавыш бирүче чыгып китәчәк. Температурасы булган гражданнар өчен айрым кабинетлар булачак. Имеется отдельное помещение, где Алар айрым бинада стационар күчмә тартмага салып үз тавышын бирә ала. Шулай ук бездә йорт яны территорияләрендә тавыш бирү өчен автобусларның графигы бар. Андыйлар шәһәрдә 12 урында булачак. Иде тавыш бирергә теләк белдерүчеләргә сайлау участок комиссияләренә шалтыратырга, дәүләт хезмәтләре порталы аша гариза калдырырга яисә волонтерлар аша мөрәҗәгать итәргә мөмкин.